Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Махсус борт белән алып кайталар. Пилотсыз ұшу аппаратлары һөҗүме нәтиҗәсендә һәлак булган чит ил гражданнары туган якларында җирләнәчәк. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм. Бүген менә чираттагы тагын шушы үзебезнең СУдагы егетләребезгә ярдәм җибәрәбез. Игелекле эштә шәһәрнең барлык милли мәдәни оешмалары катнаша. 2,9 миллион сум. Аларга ярдәм күрсәтеләчәк, аларны әзерләячәкләр. Республикада контракт буенча хәрби хезмәткә кабул итү дәвам итә. Барлык игъланнарга да ышанмагыз. Әйбәт идарәче компаниясе Түбән Камаларны кисәтә. Тормыш өчен инфраструктура. Нефтехимиклар паркын яңарту проекты бөтен Россия конкурсында җиңү яулады. Түбән Камада һәлак булган Үзбәкстан гражданнарының гәүдәләре туган илләренә озатылды. Бу хакта Миграция агентлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Чит ил эшчеләренең гәүдәләре махсус борт белән алып кайтыла. Моңа кадәр Үзәк мәчеттә җиназа намазы укыла. Үзбәкстанда җирләү белән бәйле барлык чыгымнар дәүләт хисабына капланачак. Россия Тышкы эшләр министрлыгының рәсми вәкиле Мария Захарова хәбәр иткәнчә, Түбән Камага пилотсыз очу аппаратлары һөҗүме нәтиҗәсендә һәлак булучылар арасында Үзбәкстанның 8 һәм Таҗикстанның 1 гражданины бар. 20-гә якын чит ил эшчесе яраланган. Россия тикшерү комитеты террорчылык акты турында матдә буенча җинаять эше кузгатты. Юл бәясе, яңа маршрутлар һәм автобусларда йөрү мөмкинлеге. Пассажирлар әлеге һәм башка сорауларны Радмир Биләевка шәхсән бирә алды. Бүген Түбән Кама автовокзалга барып, реконструкция барышы белән танышты. Яңартылган бинада диспетчерлык үзәге, уңайлы көтү залы, балалар почмагы һәм кафе, мини-отель урнашачак. Шәһәрдәшләрне юл бәясе артырмы, юкмы дигән сорау да кызыксындырды. Мэр төзекләндерүнең тарифларга тәэсир итмәячәген әйтте. Эшләрне 15 сентябрьгә тәмамлау планлаштырыла. Күләмле ремонт шәһәрнең 60 еллыгына республика бүләге. Халыклар дуслыгы йорты мәдәни үзәк кенә түгел, махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен гуманитар ярдәм җыю урыныда. Бу эштә шәһәрнең барлык милли мәдәни оешмалары катнаша. Һәр кем үз өлешен кертә. Бүген фронтка чираттагы партия озатылды. Тулырак алдагы материалда. Тартмаларда иң кирәкле әйберләр, озак саклана торган азык-төлек, кием салым, шәхси гигиена чаралары, барысы да фронт өчен. Гуманитар ярдәмне әрмән җәмгыяте җыйган, солдатлар ни сораса шуны алганнар. Изге эшкә таҗиклар диаспорасы да үз өлешен керткән ди халыклар дуслыгы йорты директоры. Бүген менә чираттагы тагын шушы үзебезнең СУдагы егетләребезгә ярдәм җибәрәбез. Безнең инде бүгенге ярдәмдә катнашучы таҗиклар оешмасы исеменнән Далир Кабиров дигән егет уже ничәнче генә мәртәбә булыша үзенең средствосыннан һәм әрмән обществосыннан Манукан Вардан Гургенович тоже менә үзенең бүген шушы үз ярдәмен кертә. Халыклар дуслыгы йорты гуманитар ярдәм җыю үзәкләренең берсе. Биредә игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары белән бергә эшлиләр. Химиклар проспектындагы 72Б адресында урнашкан пунктта эш бер көнгә дә туктамый. Шушы көннәрдә юрган кирәклеге турында хәбәр таралды. Ярдәм итәргә теләүчеләр күп булды. Алар арасында 19-нчы балалар бакчасы коллективы да бар. Садикта тәрбияләнүче укучыларыбыз менә шундый рәсемнәр ясап ибәрәләр безнең солдатларыбызга. Хатлар язалар, менә бик матур итеп аларга бик зур рәхмәт. Җыелган гуманитар йөкне якын көннәрдә фронтка озатачаклар. Изге эшкә сез дә кушыла аласыз. Үзәкнең ишекләре көн саен ачык. Альбина Вәлиева, Анастасия Шакирова, НТР яңалыклары.
Әйбәт торак идарәче компаниясы Түбән Кама подъездларында барлыкка килгән шикле игъланнар турында кисәтте. Анда йортларда вентиляцияны чистарту һәм дезинфекциялау эшләре башкарылу турында хәбәр ителә. Моңа нигез итеп Түбән Камаларның шикаятләре китерелә. Хезмәткә язылу өчен Казан телефоны коды 843 белән башланган номерларга шалтыратырга тәкъдим ителә. Әйбәт идарәче компаниясы бу игъланнарның мошенниклар тарафыннан таратылуын белдерде. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Татарстанда оборона министрлыгы белән контракт төзүчеләр өчен гомуми керем елына 20 миллион сумга кадәр тәшкил итәргә мөмкин. Бер тапкыр бирелә торган түләү 2 миллион 900 мең сум. Моннан тыш туклану, кием салым, көн күреш дәүләт хисабына. Шулай ук хәрбиләр һәм аларның гаиләләре өчен социаль ташламаларның киң пакеты каралган. Тулырак алдагы материалда. Телефоннарда, планшетларда яхшы эшли белүче гражданнарны пилотсыз системалар гаскәрендә хезмәт итәргә чакыралар. Мондый күнекмәләре булган егетләргә җиңелрәк булачак. Хәзер яңа юнәлеш буенча җыю бара. Төп шарт башка частьларга күчермичә пилотсыз системалар гаскәрендә генә хезмәт итү дип хәбәр итәләр комиссариатта. Хәрби хезмәт үтмәгән егетләребездә, армиядә булмаган егетләребездә аларга ярдәм күрсәтеләчәк, аларны әзерләячәкләр. Кандидатларга сайлау мөмкинлеге бирелә. Россиянең көньяк чикләреннән алып Африкада урнашкан бүлекчәләргә кадәр БПЛА операторларына вакансияләр хәрби хәрәкәтләр зонасыннан тышта бар. Төп таләпләр хөкем ителмәгән булу, югары яки урта махсус белемгә ия булу, медицина күрсәткечләренә туры килү. Рубикон элиталы отрядына эләгергә теләүчеләр өчен таләпләр катгыйрак. Аларның бурычлары: артиллерияны төзәтү, разведка, һөҗүм итү операцияләре, штурм төркемнәренә ярдәм итү, логистика һәм робототехник комплексларны үстерү. Вакыт үткәчтен кирдән кайталар туган җирләренә, хезмәт биткәчтен аларның шундый мөмкинлек бирәчәкләр. БПЛА гаскәрләрне хәтта чакырылыш буенча хезмәт итмәгәннәрне дә алалар. Уку Татарстан белән күрше төбәкләрдә кимендә 2 ай уза. Хезмәтне тәмамлагач, хәрби хәрәкәтләр ветераны статусы бирелә. Түбән Камада нефтехимиклар паркын яңарту проекты Бөтен Россия конкурсында җиңү яулады. Аны гамәлгә ашыру өчен федераль бюджеттан 112 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Финанслау 2027 елда Түбән Кама нефтехим предприятиесенең 60 еллыгына нефтехимиклар паркын комплекслы яңарту программасының бер өлеше булачак. Бу хакта шәһәр мэры Радмир Биләев хәбәр итте. Зур яңарту тормыш өчен инфраструктура милли проекты кысаларында гамәлгә ашырылачак. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.